Shumish. Кыстыбай, Әйе. Миллек, Üçüncüsü siz үзегез кайсы яктан буласыз? Башкортстаннан. Башкортстаннан. Димәк, менә бу әйберне сездән ничек диләр? Миллек. Миллек, әйме, эл белән. Дустаган. Дустыган. Конечно, Дустаган. Это же Shumish түгел. абсолютный Дустаган. Полный. Икенче сүзе нинди? Костыбы, да. Әйе. Билмим. Бельгия тоже. Ну, это я не знаю. Беник. Сез үзегез кайсы яклардан? Мен Мәскеуде туганмын. Әйе. Шипши Тамырлар- Мәскәү кызы инде, тулысынча Мәскәү кызы. Мен өзім Мәскеуде, әдем да Мәскеуде, әнем Мәскеу. Дөрес, мен сезне аңлыйм. Тамырларым Нижгарлар. Нижгарда. Ни өчен татар телен өйрәнергә килдегез? Нәрсәгә? Ну, керектер. Нәрсә өчен кирәк? Эшкә кирәкме? Күңел өчен кирәкме? Миңа кирәк, ланарым өчен, сөйләшү өчен, не Әйе. знаю. Мин сезне аңлыйм. Ярый, бик шәп, рәхмәт. Сез кайсы яклардан буласыз үзегез? Урта Азиядан. Шулаймы ни? Әйе. Татар телен өчен өйрәнергә килдегез? Мен вообще татар. Әйе. Татар телен белгә бит кирәк. Әйе. Ни өчен кирәк? Беләсез? Бу минем Туган телемме? туган телем. Ну беркемдә. Ул бик матур. Әйе. Әйдәс, менә хәзер шушы сүзне әйтегез әле, беренче һәм икенче, өченче варианты. Бу шимеш, Shumish, кыстыбый, Кыстыбый. буны белмәм. Урысчасын беләсезме соң? Ну, веник, Әйе. Ишеткәнегез бармы? Себерке дигән вариантны? Себерке? Әйе. Һәм бар менә Минник дигән вариант. Урта Азиядан шыпыр алар биләр. Ничек диләр? Шыпыр. Шыбыр. Шыпыр. Шыпыр. Да. Машалла. Сездә ничек дип атыйлар бу сүзләрне? Бу шумыш, әле чумыш. Чумыш. Чумыш, әле чумыш. Ике төрле сүз белән әйтеләме? Әйе. Кыстыбай, әле Себерке. Аңлашылды. Сез ни өчен татар телен өйрәнергә килдегез? Низа? А? Низа? Ничек? Зачем? Да, для чего пришли изучать татарский язык? Татарча җавап бирә аласызмы? Татарча беләсең килә? Шулаймы? Белмисезме? Юк, мин беләм. Яхшырак беләсе киләме? Әйе. Менә Яхшы беләсең. менә бу сүзләрне беләсез бит татарчасын. Менә аларны кем өйрәтте сезгә? Каян беләсез ул сүзләрне? Әбиндә. Әбидән әйме? Әйе. Сез үзегез шәһәр кызымы, авыл кызымы? Городская. Городская или деревенская? Городская, да. Из самой Астрахани, әйме? Да, я из самой Астрахани, но бабушка с дедушкой и с той и с другой стороны они с сел. Я детство у них провела. Соответственно, шулай беләм татарча. Икесе дә Астраханнан, әйме? Шу областьтан, әйме? Шул областьтагы Юк, авыллардан. область түгел, Астрахань. Әбиегез дә, бабагыз да. Тумышы белән. Родом бабушка и дедушка из деревень, которые находятся на территории Астраханской области. Әйе. Все, рәхмәт, бик зур. Юлия Алешина, әйме? Әйе. Сез үзегез милләтегез буенча кем? Ярты татар. Яртылаш татар, яртылаш Украинада. украинка. Әни өчен килергә булдыгыз Мартага? Чөнки әнием татар, мин аның туган теле өйрәнергә телим. Әниегез әйтмәгез бар өйрән дип. Һәм өйрәнмичә кайтасы булма өйгә дип. Юк инде, мин Твердә үстем, Твердә. Кайда үстегез? Твердә. Твердә. Әйе, шуңа күрә. Олы чакта минем теләгем. Аңлашылды. Бу сүзләрне сез ничек дип атыйсыз һәм ничек дип беләсез? Бу чумыш. Беренче Shumish, әйме? Әйе, Кыстыбый һәм Себерке. Әйе. Ну, бу минемчә татарча нәкъ менә классик яңгыраш шу аталышы бар. Каян беләсез бу сүзләрне? Туганнарымдан Мунчада инде чумыш һәм Себерке. Онабыз. Туганнарыбыз татарча сөйләшәме сезнең? Әйе, алар бик әйбәт сөйләшә. Аңлашылды. Ярый. Әлмәт районы. Әлмәт Кайсы авыл? Абдрахман. Мин чөнки минем әтием Әлмәт районының Чупа дигән авылда. Бер сорау бар. Наверное, камерага түгел. Ярар, әйдәгез.